Яңа еллар mübarәк булсын, дуслар. Әлеге елның беренче тапшыруын башлап экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мустафин Ринат Таһир улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Найля Абдулхаковна, кызлары Юлия, Лилия, кияве Фәнис, оныклары Карина, Арина, Милана кода-кодагысы котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, шушы вакыт эчендә без синең белән бу дөньяның суларын да кичтек, утларын да йоттык дигән сыман. Бер-бер артлы шатлыкка күмеп, ике сөекле кызларыбыз туды. Син аларга шул кадәр үз җылыңны бирдең. Алар икесе дә әти кызлары булып үстеләр. Минем бәхетем синдә булды. Тора-бара син миңа тормыш иптәше генә түгел, иң ышанычлы кешем, дустым да, сердәшем дә, киңәшчем дә булдың. Бер сүз белән әйткәндә, бөтен җиһаным. Синең йөзеңнән мин берне аңлыйм, син бәхетле. Мин беләм, кай вакытта йокыңны да тойдырмыйча, саулыгыңны да кызганмыйча син шул гаиләң, балаларың өчен эшләдең. Шуңа күрә Аллага шөкер, тормышыбыз тулы булды. Бу барысы да синең тырышлык аркасында. Сөеклем, юбилей көнендә тагын бер тапкыр яратуым турында әйтәсем килә. Бел, мин синең белән соңгы сулышыма кадәр янәшәңдә булырмын. Кыз балаларның бәхете ирдән уңуда диләр. Дөньяны күргән өлкәннәр бигрәк белеп сөйлиләр. Тормыш иптәшем Ринатның 65 яше бит бүген. Кояш нурлары җылыта безнең гаиләбез күген. Егет һәм кыз бер-беребезгә бик яшьли гашыйк булдык. Озакламый да ирешкәч, ниһаять тормыш курдык. Мәхәббәтнең җимешләре ике кызыбыз туды. Әтиләре алар өчен барысына әзер булды. Ринатым гомере буе гаиләм диеп яшәде. 40 ел буена инде тупас итеп дәшмәде. Нык, җылы канатын җәеп давыллардан саклады. Гайбәтләрдән аралады, усаллардан яклады. Инде картлык көннәрдә дә язсын бергә булырга, кадерлем, сөеклем диеп хөрмәт итеп торырга. Хәвеф хәтәр, бәла-каза безнең өйне белмәсен. Кайгы-хәсрәт, авыртулар ишек ачып кермәсен. Әтиебезгә 65 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 50 генә диеп булыр иде бит аңа. 65 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын итәле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, оныкларың үсте, яратышып бабай дияләр. Җәйләр сайын синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанмалы, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып зинһар картайма. Кадерле Ринат абый, тормыш иптәшегез, балаларыгыз үзләренең мәхәббәтен алдагы җыр белән дә белдерергә булдылар. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Туганы көнең белән котлап сиңа, бүләк итәм аяз күк йөзен. Зәңгәре күктә шибәм синең өчен, янып торган җиткән йолдызың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Бар канатын белән сөйлеп яшә, үрнәк булсын тормыш юлыгыз. Тигезлектә гомер кичерегез, сау сәламәт кенә булыгыз. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр.
Алтын жіпке тізген ғарабәдей тізіліп тұра өткен юлларың. Туған күнің білән құтлайм әлі, ұзын болсын ғұмыр юлларың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Алысу таңдан нурлы иртәләр.